Сана бірні 5, 5-ні 1 итүчеләр бездә җитәрлек дигәнгә күптәннән инанып яшибез. Бу халык санын алуга да һичшиксез кагылышлы мәсьәләдер. Рәсми мәгълүматларга караганда, бүгенге көндә Башкортстанның Татарстан белән чиктәш булган Кушнаренко район халкының нибары 40%-ын гына имеш татарлар тәшкил итә. Биредә 30 меңгә якын кеше яшәсә, димәк шуның 12 меңе генә татарлар. Соннар җансыз булса да, һәр кемне ышандыра бит. Чөнки бүлә белгәннәр һәр вакыт 2 өлеш чыгаралар. Әмма безне дә санарга өйрәтәсе юк. Советлар Союзы таркалганчы 1989 елда уздырылган җан исәп вакытында бөтенләй башка саннар алынуы безгә дә мәгълүм. Шул ук 30 мең халык арасында Кушнаренко татарлары сан ягыннан 73% тәшкил иткән заманнар иде ул. Халыкның 3тән 1 30 ел эчендә кая киткән, һәм чынлыкта исә бу арифметик табышмакның җавабы әле дә өслектә җәйрәп ята. Күрү һәм күргәнеңнән ләззәт табу кешегә табигать тарафыннан бирелгән иң олы бүләгедер. Кыз тавы дип риваятләргә салынган, күкләргә үрелгән, Башкортстанның төньяк көнбатыш ягында сузылып киткән бу таулар исеменең барлыкка килүендә кайчандыр олы мәхәббәт утында янган гыйшыклар сәбәпче. Һәм мәхәббәт дигән олы хискә дан җырлаган татар халкының сүнмәс, суынмас бу матур әкиятләре гасырларда югалмас өчен кыялар сыман горур, үз мурадына баручы халкының бер яраткан угылы аны мәңгелеккә ташка уеп калдырган. Монсы менә үзе былтыр ясаган эш бу. Ничек дип атала инде ул? Бу безнең тауның исеме Девичья гора. Тау кызы. Тау кызы. Бу моңсуланып утыра инде, әйме? Моңсуланып утыра инде, мәхәббәт. Мәхәббәт көтеп. Кемдер балык тота Идел буенда, кемдер көрәк белән тырма тотып бакча эшкәртә, мин таш юкригә тотындым. Минем һөнәр бар. Ул һөнәр минем белән яши, минем белән китә. Мин бит инде картайдым. Калсын аны мин әйтәм кешегә бер сәбәп булыр. Сезнең истәлегегез булып калыр, әйме? Истәлек булып калыр. Шулайрак. Таш бит ул. Карагыз, ул бит күп информация, күп мәгълүмат үзендә тота, әйме? Ул бит инде гасырлардан килә. Менә бу 6 метр слой. Диңгез төбе ул. Тынсыз ташлар безгә ерак гасырлардан дәшә. Бу олы тарихының иң ерагы да, бик якыны да безнең белән бергә яши. Кушнаренко районының да төрле дәврләргә караган тарихи ядкәрләре бар. Әмма аларның иң олысы татар халкының бу җирләргә килеп чыгып сыйнган, төпләнеп тормыш кырып җибәргән хатирәләр белән бәйле. Күп кенә тарихчылар татарлар бу якларда барыбызга да билгеле, аянычлы вакыйгалардан соң Казан ханлыгы яулап алынгач, дәүләтебезне югалткач, җәбер зулымнардан, әсирлектән, хәсрәт, кайгыдан чигенеп яшеренгәннәр дип исәпли. Хәер, мондый тарихыбыз да юк түгел. Әмма Агыйдел, Дим яр буйларында урнашкан татар авылларының борынгы зиратларында табылган кабер ташлары һәм алардагы иске татар телендә язылган язмалар, борынгы таш кырылмалар, ярчыклар, таш кирмәннәр, төрбәләр, зур шәһәрләр эзләре халкыбызның бу төбәктә бик борынгыдан ук яшәгәнлегенә ишарәли. Кушнаренко авылларын барлап чыктым мин. Беренче, икенче, өченче перепислар буенча. Менә шушы бүтән авылда да, безнең районда бер генә Утмурт авылы, шушы калган бүтән авылларда да иң беренче менә 300 ел, 315 анда нигә мишәрләр һәм ясашные татары. Значит, шушы нигез салганнар шушы авылга. Әлбәттә, монда булган чирмешләр дә, монда, менә бүгенге көндә безнең менә бер Утмурт авылы бар һәм инде Кушнаренко тирәсендә, анысы инде соңрак, уже 4нче перепислар, 5нче переписларда, анда уже крепостной крестьяннар, урыслар Кушнаренко тирәсендә килгән. Бу безнең район, ул чиста татар район. Халык санын алсак, исәпләрен алсак, менә 89нчы елда, мәсәлән, 80%-ка якын кеше Кушнаренко районында татарлар әле биткән. Әле дә алар менә 2002 ел, 2003 елда тоже беренче урында торалар, хотя ниләрдә булды бит инде. Фальсификациялар да булды. Шуңа карамастан алар беренче урында калды. Гел татар авыллары монда. Татар, рус авыллары бар, но күпчелек татарлар тәшкил итә. Һәм аларның килеп чыгышы кайсы гасырларга карый?
Монда инде алар минем әйтәмчә байтагы процентын әйтәлмәйм. Байтагы шушы төп халык ул. Төп халык шушында алар тупланган уже гасырлар буе, меңләр еллар буе шушында алар яшәгән. Бүгінгі күнде Куштаренко районында 31 меңнән артык кеше яши. Рәсми мәгълүматларга караганда, шуның яртысыннан да ким 40% гына имеш татарлар. Һәр нәрсәнең дә хикмәте булган кебек, халыкның санын киметкән, кактырып-суктырып, әйләнеп тулганып яткан дөньяларда хакыйкатьне киңлеклектән дә, тирәнлектән дә эзләргә кирәк түгелдер. Бу хакыйкать уч төбендә айрым ачык ярылып ята. Патша заманында ук 1914 елда нәкъ бу төбәктә укытучылар мәктәбенең ачылуы мәгълүм. Революциядән соң да бу уку йорты яптырылмыйча үз эшен дәвам итә. Чөнки совет власте да тирә-яктагы авылларда балаларны укытыр өчен белгечләр әзерләү эшенең мөһимлеген аңлый. Авыллар зур, балалар саны күп. Авылларның бар мәктәпләре дә татар телендә белем биргәнлектән, бу педагогик техникумда ничә еллар татар телендә укыта алырдай мөгаллимнәр әзерләнә. Патша заманда укытучы булып эшләгән кемнәр? Муллалар. Муллаларны бит никем балаларга динне өйрәтмәсен өчен кирәк була бит инде укытучылар. Менә шул вакытта инде ачыла Кушнаренко, менә ул вакытта Топорин дип аталады. 20 елларны ачыла инде шу татар көллияте, педагогия көллияте, анда алар әзерли башлар. Башлангыч класслар өчен укытучылар. Ул инде татар көллияте дип атала, әйме? Татар көллияте дип аталар, анда өйрәтәләр инде. Рус телендә, татар телендә, математикада. Узган гасырның 30 елларында бу уку йортында Кара генерал дигән исем белән Бөек Ватан сугышы тарихында үз изен калдырган, фашистларга каршы сугышкан партизан отрядларын оештырган легендар шәхес Адольф Гитлерның шәхси дошманы, атаклы разведчик Даян Мурзин белем алган була. Даян Мурзин балачакта укытучы булырга хыялланган икән. Айруча математика фәнен яратып укыган. Куштаренко педагогика көллиятен тәмамлаганнан соң берничә ел татар авыл мәктәбендә мөгаллимлек иткән, хәтта директор вазифасында башкарган. Әгәр дә сугыш башланмаган булса, мин укытучы булыр идем дип әйтергә яраткан икән атаклы разведчик. Бүген Кушнаренко төбәк музеенда Даян әфәнденең күп кенә шәхси әйберләре саклана. Ул аның үз кулы белән имзаланган китабы, түбәтәе һәм кул сәгате. Әмма Даян Мурзинның үз халкына калдырган иң зур бүләге аның илебезнең бөек тарихында тоткан урыныдыр. Бер мизгел язмышларны үзгәртә дә куя шул. Ми күзәнәкләрен биләгән бу хатирәләр кайсы киштәдә саклана микән? Бу заманнар безне бармак белән генә чиметеп калмады. Яхшы гына маңгайдан чиртеп, аңыбызны, хушыбызны алды. Кызганыч ки, әмма Даян Мурзин тәмамлаган педагогик көллияттә бүгенге көндә татар телчеләрен әзерләүдә, татар телен укытуда юк. Татарлар күпләп яшәгән районда, татар авылларында бүгенге көндә татар телендә белем биргән бер мәктәп тә калмаган. Кайчандыр аларның саны 30-га якын була бит. Һәм иң аянышы, районда яшәгән 2325 татар баласының нибары 1548 генә татар телен туган тел буларак укый. Йөргән саен күрә барасың, күргән саен күнә барасың. Элек бит Советлар Союзы вакытында без укыдык татар телендә. Татар телгә мохтаҗлык бар иде, чөнки белем алыр өчен безгә татар теле кирәк иде. Менә шушы татар телен хәзер укытып биткәч, белем алырга да мохтаҗлык юк телдә, шуңа тел сакланмый. Рус теле эштә дә кирәк, укыганда да кирәк. Татар теле элекке, хәт мәктәптә белем алу өчен кирәк иде, шуңа күрә телне файдалана идек. Аңа мохтаҗлык бар иде. Шушы мохтаҗлык бетсә, тел бетә инде. Аны гаиләдә генә саклап булмый, әкият бит ул. Гаиләдә саклагыз. Имеш Финляндия саклаганнар. Анда бер 10 кеше булгандыр. Чөнки алар морза нәселеннән булырга мөмкиндер. Алар саклый. Гади халык сакламый. Менә мин 7 бала атасы. 2 кызым татарча күбрәк укыдан чыкмашта. Алар татарча сөйләшә. Бу балалар күп меңне татарча сөйләшергә тырышмый өйдә. Әйбит. Алар һаман урысча күшә. Чөнки кулланышка юк телебез.
Kullanışta dil bulsun için kim onu hal iterge? Çünkü Tatar halk hal iterge diyor. Her bir çarşamba günü de beteginde jır günü buladır bit. İrten 6 saat biz irte keledirik. Yusupov mena Refisovi bizge avul kilerin üretken mena qarak zani. İkinci etajga mektepke jıyılabız balalar 11. klaska çakla. Şunda bayan oynap turasın, jırlap turasın. Ul bit обязательно Tatar mektebine dip söyleşiginde. Bizim mekteplerimizge Tatar tili okutu jitmey. Tatar mühitinde Mene мероприятиялар үткәрү кирәк бит инде обязательно. Хәзер нинди гаиләгә барып керсәң дә балалар бит инде оныклар русча сөйләшәләр. Каян инде татар ниләрен белсеннәр алар. Кышлар көне мин кышлар көне үткәргәнне хәзер ишеткәнем дә юк. Мәктәптә укыткан чагында аның бәләкәч балалардан башлап зурга хәтле бию коллективы бар иде. Без бит инде мәдәният бүлеге хуҗасы белән барадырык та шушы репетицияны карап, шушы сабантуйларга алып килеп, шушыларның елмайган, аларның шатланганнарын күреп, шушы татар балаларының шушы кадәр бәхет кичерә торган идек. Хәзер анда ирләр нидер? Сирәк бит, кәмеде бит. Иш боша. Татар канлылык җитешеп бетелми. Мәктәпләрдә эш ителәлми бирелгәнчә. Менә яслиләрдә, балалар бакчасында да шушлай күбрәк булсын иде. Татарча сөйләшеп, татарча гореф-гадәтләребезне өлкән буыннарны чакырып, ниндидер менә нәрсәләр буыннар чылбыры дигән үзелмәсен өчен шундыйрак чаралар эшләсеннәр ие. Моң җитешми. Моң җитешми безнең яшьләр бирәктәни. Мен өзім бек мұңлы йырларны яратам. Татар халык йырларымызны электен шуның белән үскәнмен мен. Шуның өчен мен тик мұңлы йырларны яратам. Һәр буының үз йыры бар бит инде. Моң каян килә ул татарларга? Ни өчен менә ул моң барлыкка килә безнең халыкта? Моңны мен инде аны Аллаһ Тәгаләдән килә торгандыр дип билем күбрәк. Моңны сатып алып булмый. Ничек кенә көйләрдә генә укысаң да моңны сатып алып булмый. Моң килергә тиеш үзеңне. Шулпан Tağının güzgüsü minem sağını bilgesi. Хәтер, жетмә арты жетмә салып, үткәннәрдән бик күп нәрсәләрне бикләп куя. Әмма ат аунаган җирдә аның төге кала диләр бит. Үз җиребезне җирләп,